Әлеге проект шыққаннан соң бізге инде бик күп шалтыратулар булды, һәм алар әлбәттә инде яхшы фикерләр белән. Ватанпәрвәрлек хиссен тәрбияләү ягыннан бик кирәкле һәм һичшиксез уңай проект килеп чыккан. Авырлыклар да туды әлбәттә тәрҗемә иткәндә. Ләкин biz аларны йырып чыгалдык дип саныйм мин. Мин хәтта бу безнең тапшыруыбызны мәктәп укучыларына да карарга киңәш итәр идем. Аларның шундый сыер көтүенә мөкибән китүләре безне ничектер хайран калдырды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Шушы көннәрдә телеканалыбызда Татарстан юллары буйлап дип исемләнгән тапшыру дөнья күрде. Әлеге тапшыру Татарстаныбызның гүзәл табигате, бай тарихы һәм истәлекле урыннары турында. Бүгенге тапшыруыбызда без әлеге тапшыру буенча фикер алышырбыз. Кунакларыбыз гид экскурсовод Зөлфия Әхмәдуллина һәм тапшырулар мөхәррире Илүзә Бикшәнтәева. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Ничек кәефләрегез, кызлар? Аллаға шөкер, рәхмәт, Гөлүсә. Бик әйбәтме? Сезнеке ничек? Бәйрәмче. Димәк, тапшыруыбыз да күтәренке рухта үтәр ала бирсә, кызлар, сезне күрүебезгә без ихлашат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 532 55. Кызлар, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле. Әлеге проект хакында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Татарстан юллары буйлап декабрь башында Татарстан 24 телеканалында старт алган телевизион реалити-шоу «Туган якны өйрәнү» тапшыруның татар теленә тәрҗемә ителгән версиясе. Биредә 2 тарихчы, 2 сәяхәтче, 2 катташучы Лия Шигаби һәм Григорий Корнилов Татарстанның 2 бөек елгасы Идел һәм Чулман буйлап сәяхәттә йөри. Республикабызның тарихи һәм археологик хикәяләре турында галимнәрдән, экспертлардан, төрле белгечләрдән сораша. Туган ягыбызның тарихын өйрәнә, хәзинәләрен эзли. Татарстан юллары буйлап тапшыруы бу елның җәендә төшерелде. Бүген исә тамашачылар 10 чыгарылыш барышында 10 шәһәр тарихын барлый ала. 2 төшерү төркеме беренче ай эчендә йөзләрчә чакрым юл узды. Казан, Зөя, Алабуга, Югары Ослан, Чистай, Әлмәт, Кама тамагы, Тәтеш, Биләр һәм ниһаять озын-озак сәяхәтнең финалына әверелгән Бөек Болгарның тарихи җәүһәрләрен барлады. Тапшыруларда барыбыз да белгән фактларга тагын бер кат игътибар бирелә. Шунысы аеруча да кызык. Без белеп, күреп, әлегәчә өйрәнеп өлгермәгән тарихи вакыйгаларның күплегенә шаккатасың. Безнең Татарстан борынгы халыкларның мәдәниятләрен нигез итеп алган, бүгенге көннәргәчә берәмтекләп саклаган, киләсе буыннарга да җиткерү өчен хезмәт һәм тырышлык куючы төбәк. Татарстан юллары буйлап телепроекты республикабызның үткәнен генә түгел, бүгенгесен дә тамашачыларына җиткерде. Шуннан да бик матур һәм кызыклы проект килеп чыккан. Һәм миңа калса, һәрбер татарстанлы әлеге урыннарны белергә тиештер һәм гүзәл республикабыз белән әлбәттә инде горурланырга тиештер. Шунысын да әйтеп бетәргә кирәк, әлеге тапшыруны тулаем татар теленә безнең Илүзә тәрҗемә итте. Һәм Илүзә, сиңа мөрәҗәгать итәм. Әлеге тапшыру нәрсә турында тагын бер кат безгә сөйләп битсәң иде. Нинди юллар үтелде? Тапшыруыбыз безнең Татарстаныбыз турында гомумән алганда һәм инде менә мин санап киткән сюжетта 10 шәһәр турында. Безнең бүгенге көндә яшьләр арасында шундыйрак сәясәт хөкем сөрә. Инде яшерен батырын түгел дигәндәй, безнең яшьләр чит илләргә агыла, чит илләрне күрәсләре килә, җәй җитүгә диңгез буена агылалар дигәндә. Менә безнең тапшыруыбыз исә аларга тагын бер кат искәртә. Яшьләр, яшь буын безнең Татарстаныбызда да үзенчәлекле урыннар, тарихка бай урыннар шуның хәтле күп ки, әллә кая барып йөрисе дә юк. Кайчандыр бүгенге тормышка, бүгенге цивилизацияга нигез салган мәдәниятләр безнең илне, безнең Татарстанның туфрагында яралган. Шуны белегез һәм безнең Татарстаныбызны кадерләгез дигән сыман шушы шигар астында безнең әлеге проект чынга ашырылды. Һәм тагын шунда әйтеп бетәргә кирәк, менә әлеге проект чыкканнан соң безгә инде бик күп шалтыратулар булды һәм алар әлбәттә инде яхшы фикерләр белән. Менә сез дә, Зөлфия ханым, сөйләп үтегез әле. Сез нинди чыгарылышларны карадыгыз һәм нинди фикердә калдыгыз? Чыгарышларын карадым. Дөрестән дә бик уңай тәэсир, бик уңай фикерләр. Югары бәя бирер идем, чөнки бик кирәкле
проект һәм инде менә Илүзә әйтеп киткәнчә безнең яшь буыннар өчен, бигрәк тә үзебезнең ватаныбыз өчен ничектер менә ватанпәрвәрлек хиссен тәрбияләү ягыннан бик кирәкле һәм һичшиксез уңай проект килеп чыккан. Югары бәя бирелә, чөнки беләсезме, ничектер безнең сәяхәт турындагы күп тапшырулар бик лекция рәвешендә ничектер бик шундый тирәнтен, җитди итеп бирелә. Авыр итеп, яисә өстән генә. Ничектер менә шундый җирләребез бар, фотосурәтләр белән генә ишекләнеп шулай итеп кенә күрсәтәләр. Ә монда интерактив рәвештә. Тамашачы әйтик үзе шул җирләрне йөри, күрә, шул пещераларга, мәгарәләргә керә сымак. Шундый бер хис уята. Бу инде заманча таләпләргә туры. Тамашачылар инде безнең алып баручыларыбыз белән дә аралашалар кебек. Шундый фикер тудымы сездә? Менә минем үземнең әйтик, менә мин шул юллардан үтәм, шул ниләргә керәм сымак шундый хис уятты. Бу инде дөрес бирү дигән сүз. Ул ничектер әгәр чагылыш таба икән, күңелләр дә, фикерләр дә, зиһендә чагылыш таба икән, димәк ки, дөрес формат, дөрес бирелә. Менә бу тапшырудан күренеп тора, безнең төшерү төркеме бик зур эш башкарды бит инде. Сез аны ничек бәялисез? Миңа калса, барысы да югары дәрәҗәдә. Чыннан да бик зур эш күренеп тора. Без телевизордан, без экраннардан күргән өлеше бит инде аның бер ни генә, аның кадр арты дип инде техник җиһазлау рәвешенә күренеп тора бик югары дәрәҗәдә. Заманча таләпләргә туры килә торган, анда өстән төшүрләр, дрон ниләрен йөрүләре, техник яктан чынлап та бик әйбәт корылган тапшыру. Һәм әйтик, BBC каналларының, анда ниндидер чит ил каналларының заманча әйтик бик тегем киң таралган форматка туры китереп эшләгәннәр, дөрестән. Барлык матурлыкны ачып бирә. Һичшиксез. Менә Илүзә эшләү дәверендә үзең өчен яңалыклар ачтыңмы? Ачсаң, алар нинди яңалыклар? Гөлүсә дөресен генә әйткәндә, адым сайын яңалык ачып утырдым. Алар күп булгандыр. Шактый. Ширкәүләр бик күп сурәтләнә. Сизгән булсагыз, безнең тапшырулар дәвамында ширкәү тормышы белән мин үзем башка дин вәкиле буларак мин бик таныш түгелмен. Шуңа күрә ширкәүдән һәрбер булдыры бер төрле атала икән, мисал өчен алтар өлеше тагын бер төрле атала, яңкырмас дип салына икән, мисал өчен монастырьга. Ул шулай ук башка төрле атала икән. Менә шул өлешләре минем өчен шул мәгънәсендә яңалык булды. Аннары мисал өчен безнең мәчетләрдә бит инде имам-хатиб, мулла, аларда нинди генә ширкәү вазифасы дип әйтим инде юк икән. Хәтта алар татарча тәрҗемә ителми. Менә шул очракта авырлыклар да туды әлбәттә тәрҗемә иткәндә. Ләкин biz аларны йөреп чыгалдык дип саныйм мин. Һәм яңалыклар мин инде әйтеп тә тормыйм, шәһәрләргә кагылыш яңалыкларны. Менә бик яңалыклы. Мин хәтта бу безнең тапшыруыбызны мәктәп укучыларына да карарга киңәш итәр идем. Кем бигрәктән дә тарих белән кызыксына яки тарих фәненнән имтихан тапшырырга җыена, алар өчен бик эчтәлекле, бай мәгълүматлы тапшыру бу. Беренче чиратта менә тапшыруны карап, өйрәнүләрен башласалар, җиңелрәк тә булырдыр. Шулай бит? Миңа калса, тарихны белән дуслаша алмаган, тарихны яратып өлгермәгән балалар аны караса, ничек тарих фәнен дөньясына шумганнарын үзләре дә сизми калырлардыр. Менә Илүзә, менә көннәр генә җылысын, җәй җитсен дә, һәм мин беренче эш итеп республикабызның әлеге пишмагына барачакмын дигән уйлар килдеме сиңа? Дөресен генә әйткәндә, мин бик хыялланган идем Юрьев мәгарәләрен күрергә Камтамагында. Камтамагы безгә күрше район гына иде, мин үзем Абас ягыннан. Һәм анда фотосурәтләрдән генә, видеолардан карап кына белә идем, мин анда шундый хыяллана идем, ләкин әле ул сәбәп, әле бу сәбәп белән һаман җай булып чыкмады, җай килеп чыкмады шул мәгарәне күрергә. Ләкин менә мин аны безнең тапшыруда караганнан соң, кире уйладым, мин анда барасым килми икән, чөнки аны керер эчендә шуышып кына кергә кирәк, эчендә дә бик ян белән генә йөри торган урыннар. Караңгыда бит әле. Караңгысы инде әйтеп тә тормыйм, шуңа күрә менә шундый уй булды. Инде әгәр киләсе елларда Ходай кушып безнең тапшырыбыз дәвам итә калса, мин әлбәттә үзем туган ягыма кайтып, апасны бер кат өйрәнеп, урап, бөтен тарихын барлап чыгасым килә. Иншаллах, чыгашыр дип уйлыйм. Амин. Сезгә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә сез бит инде курсавод, сезгә бу өлкә бик якын. Менә сез үзегез өчен яңалыклар таптыгызмы? Караган хәтле, әле у хәтле яңалык дип әйтерлек юк булмагандыр, ләкин бирү форматы. Бирү форматы минем өчен яңалык булды. Хәтта бер-ике җирендә үзем өчен дә алып куйдым. Киртләп куйдыгыз, әйме? Үзем өчен, чөнки менә каралы булай итеп бирсәң матур икән, шул белгән нәрсәне икенче яклап, икенче ниләр ракурстан күрсәтсәң ничек матур була икән дип, үзем өчен бер-ике шундый фикер алып куйдым.
Ләкин бит әле тапшыру дәвам итә. Әле Татарстаныбызның иксез-чиксез иңләп йөрүләр, әле хайраңына өйрәнелмәгән җирләр бар. Дөресен әйткәндә, өйрәнелгән. Алар ничектер архивларда, яисә ничектер белем дөньясында бәлки яктыртылган, ләкин ачык халыкка ничектер экраннарга чыгарылмаган җирләр бар. Менә анда инде яңалык табармын дип өметләнәм алдагы тапшыруларда. Менә Татарстан юллары буйлап сәяхәт бит инде ул безнең мәркәзебез Казаннан башланып китә. Сезгә бит инде Казаныбыз шул вакытта безгә дә аеруча якын һәм шул вакытта без Казаныбыз турында бик күп мәгълүматлар беләбез. Ничек уйлыйсыз, менә Казанга килгәндә барлык мәгълүматлар да төгәл бирелдеме? Әйе, Казан хакында дөрес кенә тарихи яктан да, аннары инде теге риваятлар яклап та дөрес бирелде, бик кызык мәгълүмат. Бигрәк тә Сөембикә турында. Сөембикә манарасы ул инде иксез-чиксез риваятлар белән иләп алынган, шуңа күрә аның кайсысын сөйләсәң дә, аның барысы да дөрес. Чөнки ул халык мирасы. Чөнки ул безнең нәселдән нәселгә шулай күчеп килүче халык аңы. Аны инде барысын бергә туплап ничектер, бәлки бер һәр яңа караучы турист буламы, яисә шәһәрбез кунагы буламы, ул бәлки үзенең ниндидер бер образын тудырырга тиеш. Ә без аларның барысын да бирергә тиеш. Риваятларында төрле-төрлесен, әйтик тарихи вакыйгаларында төрле-төрлесен без бирергә тиеш. Ә инде үз күңелендә, үз зиһенендә турист яки инде кунак кеше үз образын үзе тудыра. Кызлар, әйдәгез әле шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үттек. Менә сез риваятларын да искә алып үттегез бит. Әлеге сюжетта біз инде Рәбига күле риваятлары белән танышып бетербез. Игътибар экранга. Татарстан юллары буйлап проекттан караган тамашачы яхшы белә. Һәр чыгарылыш тарихи риваятлар, кыссалар, хикәятләр белән тулы. Барлык чыгарылышларын да карап өлгермәүчләр игътибарына Рәбига күл риваятларын тәкъдим итәбез. Бөек Болгар территориясенә керүче Рәбига күленә кагылышлы риваятларның хисабы юк. Атамасы белән бәйлеләре генә дә әллә ничә. Әйе, ул Болгардагы башка объектлар кебек үк танылган түгел, ләкин аңа карап кына кызыклы, бай тарихын югалтмый. Күл изге санала, Мачилище дип тә йөртелә. Җирле хан кызларының берсе Манарадагы Горур ханбикә булырга теләми, ә җирләрен чит төбәкләрдән килгән басып алучылардан якларга карар кыла. Кыз балага хәрби осталыгы булмауда хмашау итми, матурлыгы, хәйләкәрлеге дә җитеп тора. Душман гаскәрләрен күлгә кадәр китереп җиткерә һәм үзенең капканына төшерә. Сулыкның тынычлыгын күреп алданган сугышчылар күл суында берәм-берәм батып үләләр. Хан кызыбыз матур гына түгел, гаять акыллы да булган бит. Күлгә чумганда хәзер Гаквалаңның бабасын куллана. Ә аннары йөзеп йөрүче утраучыкта качып тора. Сүз уңаеннан торфтан торган йөзеп йөрүче утраучык чын барлыкта да булган диләр. Икенче риваят булайрак. Янәсе, әлеге күл буе тагын бер хан кызының яраткан урыны булган. Биреге алдус кызлары белән килеп йөргән. Кичләрен һәм төннәрен биредә күрешеп зәлидә уйнаганнар. Ә хан төнлә кызның кайдыр югалуын күреп бик борчылган. Көннәрдән бер көнне артларыннан күзәтеп барган һәм күл буендагы күренештән хайран калган. Кызы һәм аның ахирәтләре төн уртасы җиткәч аппак аккышларга әверләләр икән. Хан шак ката, угын чыгарып, аккышларның берсенә төбәп атып та җибәрә. Ук барып та тия, атылган аккыш ханның үз кызы булып чыга. Әди кеше ни эшләгәнен аңлап хәсрәткә бата. Төне буе кайнар күз яшьләре түгә, иртәнгә күз яше сыман чип-чиста күл барлыкка килә. Менә шундый моңсу тарих. Хәзер инде Мачилище атамасы турында да сөйләшсәк була. Күлне Мачилище яисә Машалище дип борынгы вакытларда җирле халык күлгә мунчалларын батырып алганга атаганнар. Бер күлгә ничә тарих. Аңлавыгызча, безнең Татарстанның һәр почмагында тарихи риваятлар, кыссалар яшеренеп ята. Менә бит нинди кызыклы риваят. Зөлфия ханым, менә әйтеп үтегез әле, сез тапшыруларны карап чыктыгыз бит инде әйбәт. Менә тапшыру караганнан соң кайбер хатирәләрегезне яңарта алдыгызмы? Әйе, бигрәк тә Болгарны караганда күп кенә кызыклы хатирәләр искә төшә. Без инде күбрәк Болгарны Казанны бит инде туристыбыз еш күрә, чынлап та ниләрдә дә тапшыруларда да Болгарга ерак булу сәбәпле Казанга 170 чакрым чамасы көн барысында алып җиткереп булмый. Шуңа күрә инде барган хәтлесе шундый ниндидер бер кызыклы ниләр белән искә такала. Исемдә бер чит ил кунакларын барабыз. Ничектер без инде менә тарих, анда ислам диненең бишеге итеп Болгарны шулай сурәтләргә тырышабыз.
ничектер менә Алтын Урдадан калган биналар, хәрабәләр, мәхәббәт биналар дип шуларны һичшиксез Ак мәчет, дөньяның Гиннес рекордлар китабына кергән Коръән Кәрим, шуларны сөйләп барам. Бер заман гарәп иленнән булган иде безнең кунаклар. Алар туктатырга кушалар. Мин инде ничек инде була юл уртасында, трасса уртасында нәрсә булды икән, бер хәл булды икән. Туктагыз, шундый прям ашыгып әйтәләр. Туктагыз әле, дөньямда туктагыз әле дип, нәрсә икән дисәм, сыер көтүе. Буларның һич шулай иркендә, ничектер шулай яшел иген кырларда йөргән сыер көтүен күргәннәре юк икән. Һәм булар инде шулай итеп сорап алып, туктап, фотосурәтләргә төшеп, алар өчен чисти бер вакыйга булды бу. Ну, безнең өчен инде әлбәттә без аптырадык, чөнки без ничектер тарихи күзалларга тырышабыз. Ләкин нишәтәсең, безнең өчен иң мөһим булганы туристның нинди хисләр белән китүе, безнең илебездән, Татарстаныбыздан, инде Казаныбыздан, шуңа күрә әйдә ярар булсын, әйдә алайса водительгә әйтеп, әйдә туктый инде алайса, бик ярамаса да төшсеннәр инде тагын кая күрәләр дип, менә аларның шундый сыер көтүенә мөкибән китүләре безне ничектер хайран калдырды. Һәм аның кебек шундый уйламаган җирдән килеп чыккан хатирәләр күп. Анда әйтик, җитди дәүләт кунаклары буламы, алар белән килеп чыккан инде шундый кызыклы яисә инде рюкзагын аскан сәяхәтче туристлар төркеме белән килеп чыккан кызыклы мәгълүматлар була. Менә бит нинди күңелле хатирәләр. Менә без монда сезнең белән проектны мактадык бит инде, шулай бит. Шулай да һәрбер эшнең ниндидер әйтик китек яклары да була бит инде. Менә әйтик, мәсәлән, сез бит инде белгеч буларак, бәлки, менә бу өлешендә, менә бу мәгълүматны да кертеп җибәрәселәре калган дигән фикерләр тумадымы? Юк, дөрестен әйткәндә, бик эчтәлекле. Бүтән хәтта без кашаганда инде әйтик вакыт кысан булу сәбәпле өлгермәгән фактлар да монда яктыртылган, бик матур итеп ачылган. Ул яктан тулай матур итеп эшләнгән, мәгълүматлар күбрәк бирелгән. Бәлки, мин һаман шу форматка күчеп калам инде. Ничектер күбрәк интерактив рәвешне тагын кертеп җибәрү җае була икән, ул яктан бәлки әз генә теге хәрәкәтле иттереп күрсәтү. Ничектер анда экскурсовод сөйләп, безнең инде алып баручы Григорий белән Лия тыңлап торып кына түгел, ничектер алар катнашып, менә ул яктан бәлки бер-ике шундый кертеп җибәрәсе җирләре булгандыр. Ә мәгълүмати яктан материал бирү ягыннан анда инде бәйләнер җир юк. Менә бит рәхмәт фикерегез өчен. Менә әйтеп үттек бит инде шуннан да проектның ике алып баручысы, һәм әйтергә кирәк, алар икесе ике төрле стильдә һәм ике төрле юнәлештә эшлиләр. Менә Илюзә, синең үзеңә кайсы сәяхәт күбрәк ошады? Мин бу тапшыруны эшләү дәверендә алар белән инде туганлашып беттем дисәм дә, бу төшләремә кереп беттеләр. Дөрестен әйткәндә, татарча тәрҗемә итү өчен миңа вакыт әз бирелгән иде. Шуңа күрә без бик тиз эшләдек, шуңа да инде бик кызу эш барды. Тапшыруда миңа шуның хәтле якын, алып баручылар да бик якын. Аларны хәтта чагыштырып та булмыйдыр шикелле, чөнки алар бер-берсенә капма-каршы геройлар димме соң, чөнки безнең Ли шундый нәзакәтле ханым туташ булса, Григорий безнең бик бруталь егет инде, ул безнең кадрларда да күренә кат-кат. Һәм алар Григорий безнең ул Американы аркылыга буйга гизгән кеше, Европаны аркылыга буйга гизгән кеше, ул дөнья буйлап сәяхәт иткән кеше диек инде. Һәм аңа шуңа күрә аңа элеккеге сугышлар кайтышларда булган бу урыннарда, нихәтле кан кыелган, кем патшалыгы дәверендә мондай хәлләр булган. Аңа менә шул өлешләре кызыграк, археологик казылмалар кызыграк. Әле безнең инде риваятләр ярата торган кыз булганча, ул шундый лирик жан диек инде. Шуңа күрә һәркем үз ягын тулысынча ачып бирә алды дип саныйм мин. Икесе дә бик кызыклы, бик киң кырлы шәхесләр. Һәр тапшыру миңа калса үзенең тамашачысын тапкандыр, шулай бит. Менә Илюзә, син бит инде төптән торып эшләдең, тәрҗемә иттең. Ничек уйлыйсың? Тапшыруга кермәгән кадрлар күп булганмы? Дөресен әйткәндә, мәгълүмат шул дәрәҗәдә күп иде ки, кирмәгәннәр дә байтак. Монтаж шуңа да озак барды, чөнки бу тупланган видео материалларны бер кат карап, шуларның иң-иңнәрен сайлап, аннараларны бер видео сафка тизгәнче шактый вакыт алына, шуңа да монтаж авыр барды диек инде. Видео материаллар бик күп иде, чөнки бер төркемнәр икәү иде, Лиданың үзенеке аерым, Григорийның үзенеке аерым, һәм алар төркемнәре
3 оператор белән эшләделәр. Әлбәттә, монда инде видеоматериаллар бик күп иде, керми калганнар да байтак булгандыр. Менә Зөлфия ханым, сезнең тагын нинди тәкъдимнәрегез булыр иде менә әлеге тапшыруга кагылышлы? Тагын республикабызның кайсы район шәһәрләрен төшерергә? Республикабыз, Аллаға шөкер, тарих ягыннан да, мәдәният ягыннан да бик бай. Ватаныбызда яшибез, моның белән чынлап менә ихлас әйтәм, горурланып яшәргә хагыбыз бар. Сөйләр җире дә күп, күрсәтер җире дә күп. Без инде күбрәк ничектер Болгар, Биләр, Шулман буйларын гизәбез. Дөрестән дә табигый яктан беренче чиратта бик матур җирләр, искиткеч, хәтта күбесе дөньяда булмаган үзенчелекләргә ия булган җирләр. Ләкин инде күбрәк үзебезнең халык өчен, әйтик, безнең Татарстан халкы өчен менә Казан арты тирәләре, ул якларда бик беленеп бетмәгән, бик ничектер, бәлки инфраструктураның җайланмау ягы да бардыр инде, ләкин ул якларга да күбрәк карашны юнәлтеп, ул якларында өйрәнәсе иде, һәм инде тапшыруларда ул якларында яктыртасы иде дигән, шундый бер ничектер ним кичкенә генә булса да теләгем, ул бит инде якынрак та, әйтик, һәм инде Болгар биләргә ничектер барыбер мәктәп яшеннән алып йөрибез, ничектер беләбез, күз алдында гел, менә ул яклар гел ничектер сәхнә артында кала, шул якларында беләсе иде күбрәк дип теләп калам. Илүзә, әйдәгез әле тагын бер кат тамашачыларыбызга әйтеп үтик, тапшыруны кайчан һәм ничек карап була? Менә бүген безнең инде пәнҗешәмбе, бүген хәзер 14:30-да карый аласыз киләсе чыгарылышны, иртәгә 9:30-да, шулай 14:30-да карый аласыз, һәм шуның белән безнең телевидениедә күрсәтелү туктатылып тора әлегә. Киләсе елларда боерган булса дәвам итәр. Һәм әлбәттә YouTube каналыбыз бар, безнең Татарча 24 дип атала ул. Әгәр аны эзләү системасында җисагыз, ул бик тиз килеп чыгачак сезнең. Шунда Татарстан юллары буйлап дип язсагыз, һәрбер 10 чыгарылышны да рәхәтләнеп карый аласыз үзегез теләгән вакытта. Шул ук вакытта бөтен мәгълүмат безнең социаль челтәрләрдә дә булачак. Кызлар, ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезгә җылы, рәхәт, мавыктыргыч әңгәмә өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Киләчәктә дә шушындый матур әңгәмәләр булып торсын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә булышабыз. Сау булыгыз. Һәм әлбәттә инде форсаттан файдаланып сезне якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз, яңа ел бәйрәме белән. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә иминлек һәм бәхет телибез. Иң мөһиме сәламәт булыйк. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да иң матур теләкләремне теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Яңа елда бергә булыйк. Республикабыз буйлап сәяхәт итик. Сау булыгыз.